88 елына военкомат аша Чернобыльга алдылар. Чернобыльче Тәлгат Мәрдәнов хәтереннән дәһшәтле һәлакәт беркайчан җуелмый. Онытылмас хатирәләре белән Тәлгат абый 4-нче мәктәп укучылары белән дә уртаклашты. Ул 1988 елда Чернобыль атом электр станциясендәге фаҗиганы ликвидацияләүгә алына. 15 көн Тоцки шәһәрендә өйрәнүләр узганнан соң һәлакәт урынын чистарту эшләренә кертеп җибәрәләр дип искә ала. Чернобыльга безгә баргачта заинтересовались. Шулай кем дозасын тизрәк ала, кайтарып җибәрәбез диделәр. Шуңа күрә мин үзем добровольно укрытиягә кертеп. Укучылар белән очрашуда шулай ук Чернобыльче якташыбыз мәрхүм Михаил Мухинның тормыш иптәше дә катнашты. Аның ире авария булган 4-нче блокта дезинфектор химик буларак хезмәт куя. Очрашуны Зәйнең радость халыкка ярдәм күрсәтү белгечләре оештырды. Яшь буында ватанпәрвәрлек тәрбияләүгә корылган чаралар уздыру үзәк эшчәнлегенең бер юнәлеше булып тора. Одним из направлений деятельности отделения социальной помощи семье и детям является патриотическое воспитание детей и подростков. Очень важно в наших детях сегодня воспитывать уважение, память к истории нашего Отечества. Зәйдән авария нәтиҗәләрен юкка чыгаруда 100-дән артык кеше катнашкан. Бүген шуларның 49-ы исән сау. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.